Әссәләму галәйкүм, кадерле дуслар. Башкортстан халкы исеменнән 31-нче Башкортстан полкы батырлары исеменнән һезгә кайнар сәлам. Хөрмәтле Равил Галиев, дустым, ихлас күңелдән туган көнең белән, күркәм юбилеең белән котлыйм. Сиңа сәламәтлек, хәерле озын гомер, гаилә бәхете телим. Иҗади уңышлар, яңа җырлар, яңа дуэтлар телим. Берничәмә еллар элек Уфа-Казан юллары дип аталган тамашалар белән син ике халыкны, Башкортстан, Татарстан дуслыгын ныгытуда бик күп көч салдың. Шуннан соң кызганыч безнең коточкыч ковид башланды. Ул тамашалар тукталды. Бүгенге көндә махсус хәрби операция бара. Башкортстан, Татарстан батырлары җиңү яулап кайткач, Аллаһ бирса, сиңа минем һәм мин уйлыйм барлык дусларыбызның, тамашачыларыбызның зур үтенече. Шушы Уфа-Казан юллары проектын кире сәхнәгә кайтаруыңны телибез, Аллаһ бирса. Хөрмәтле дуслар, әйдәгез, Равил дустыбызны котлап, әлдә син бар әле дөньяда җырның кушымтасын аңа багышлап җырлап үтик әле. Сез әзерме? Томакларыгызны кырып алыгыз. Күзләремә бер каравың җитә, булган кайгыларым югала. Әлдә син бар әле бәхетемә, әлдә син бар әле дөньяда. Дуслар, зур итеп рәхмәт. Равил, шыннан да, әлдә син бар әле дөньяда, әлдә синең иҗадың, синең җырларың бар дөньяда. Аллаһ бирса, матур тамашалар, матур концертлар, бергәләп җырлап, ике халыкны тагын да берләштереп, дуслаштырып һәм ничек мәңге шулай дус булганбыз, Аллаһ бирса, шулай гасырлар буенча әле шу ике халык мәңге бергә булып яшәргә язсын. Амин. Бәйрәм белән, дусларым, игътибарыгыз өчен зур итеп рәхмәт. Равил, туган көнең белән. Рәхмәт.